Ни хәлләрсез? Җыелдыгызмы? Әкият тыңларга барыгыз да әзерме? Яхшы, алайса башлыйбыз. Минем бүген сезгә сер хакында сөйлисем килә. Сер ул сезгә әманәт итеп тапшырылган сүз. Аны беркемгә дә әйтергә ярамый. Әгәр дә инде бөтен кешегә сөйләп йөрисез икән, сезгә сер тотмас үрдәк дип кушамат тагачаклар. Шулай итеп, без сезнең белән бүген Абдулла Алишның сер тотмас үрдәк турындагы әкиятен тыңларбыз. Бырын заманда башы бүрекле, аягы төкле булган ди бер үрдәк. Ул үзе сайрый белмәсә дә, озын-озак итеп күргәннәрен кошларга, йырткычларга сөйләргә ярата торган булган. Тегеләр аның сүзләрен тыңлый ары бетәләр, я тыңламыйча ташлап китәләр икән. Көннәрдән бер көнне йортның хуҗасы кырыш балтасын биленә кыстырган да урманга киткән. Кош-кортларга, өендә яшәгән бөтен җәнлекләргә кая киткәнемне беркемгә дә белдертәсе булмагыз дип кисәткән. Нигә өйдә юклыгын белдермәскә кушты икән дип, үрдәк төне буе йөдәп чыккан. Ләкин ни өчен икәнен һич төшенә алмаган. Кош-кортлар хуҗасыз бер кич кунганнар. Ике кич кунганнар, ләкин йортта берни дә булмаган. Һәм инде алар хуҗаны чакырып кайтырга дип берәрсен җибәрергә булганнар. Син учасың да, син йөзәсең дә, син йөгерәсең дә дигәннәр алар үрдәккә. Бар, хуҗаның кайда икәнлеген белеп, аны чакырып кайт, ләкин өйдә юклыгын беркемгә дә әйтмә дигәннәр. Үрдәк күнгән. Ярар, сезнең хакыгыз өчен генә барсам барырмын инде дигән. Иртән торгач, үрдәк озак уйлап тормаган, тамагын туйдырган да юлга чыккан. Башта ул канатларын кагып очкан да бер елгага килеп төшкән. Ишкәкләре тәпиләр үзендә булганга аптырамаган, ул йөзеп тә киткән. Елга буйлап бик озак йөзгәч, кырга чыгып тәпи-тәпи дә киткән. Бара-бара куе бер урманга килеп җиткән. Бөҗәкләр ашый-ашый урман эченә кереп киткән. Үрдәк күбәләк куып йөргәндә, аның каршысына бер керпе килеп чыккан. "Эй, кая барасың болай?" дип сораган. Үрдәккә шул гына кирәк тә инде. Көне буе юлда берәү дә очрамаганга эче пыша башлаган булган. Шуңа күрә иптәшләренең әйткәнен дә, кисәткәнен дә онытып, бәйнә-бәйнә барсын да сөйләргә тотынган. Бак, урманга утын кисәргә киткән. Хуҗабызны эзлим. Бак, җитмәсә әле этебез дә аңа ияреп киткән. Бак, хәзер өйдә беркем дә юк. Менә шуны эзлим. Бак, дип җавап биргән әлеге сер тотмас үрдәк. Бак. Синең иң еракмы соң? Анда тышканнар, күселәр, явыз еланнар юкмы дип сораган керпе. Менә шушы сукмак безнең өйгә туп-туры алып бара. Тик караны, бак, бер кешегә дә сөйләмә. Бак, дип кисәткән аны үрдәк. Мин инде андый усал түгел, синең серләреңне белсәм дә, каян килүеңне күрсәм дә, беркемгә дә сөйләмәм. Тик караны, сак бул, башка кешеләргә бу хакта сөйләмә дигән керпе. Серең эчендә торса, йортың тыныч булыр, җимерелмәс, нык булыр дигән. Аннары ни булган дип уйлыйсызмы? Ансын инде иртәгә белербез.